Kardeşler, millettaşlar deb aytaylik. Мында чыгыш жасаучыларга барысына да чын күңелемнән рәхмәт әйтәм. Шуларның фикерләрен хуплыйм. Мин үземнән инде кыскарак сөйләргә кирәк булыр. Мен әле яңа гына минем табадан төште яңа гына китабым «Моң ишендә асыл таш» дип атала. Моның ишенә чыннан да моң дөньясында, моң мөгъҗизасында, моң дәрьясында асыл ташлар булган шәхесләр кертелгән, тупланган. Шуларның берсе Әлфия Пайдарская. Аның әнисе, әтисе белән төшкән фотосы, аның балерина буларак фотосы. Монда безнең Фәхри Насыртдинов, сезнең якташыгыз, әйбит. Фәхри Насыртдинов, Шафика Кудусова, Фәхри Насыртдинов белән бер операларда җырлаган Шафика Кудусова. Хәзер аларның рәсемен күрсәтәм. Моны сез алыгыз музейга. Шафика Кудусова опера сәхнәсендә Фәхри Насыртдинов белән һәр вакыт бергә булалар. Алар дуэт буларак операда төп партияларын башкаралар. Шушы рәсемнәр менә шушы Шафика Кудусова һәм Фәхри Насыртдинов белән төшкән фотолары бик күп. Менә Фәхри Насыртдинов операдан соң алар белән, зур артистлар белән, менә Фәхри Насыртдинов белән алтын час түгел Сәрвәр партиясында Фәхри Насыртдинов белән. Аннан соң Татарстан, хәзер Татарстан журналы. Татарстан журналының тышына куелган бу күптәнрәк чыккан әйбер батырларыңны данлый ил. Девятаев Михаил. Әйбит. Сорока Садыкова шушы Девятаев исеменә летчик, әйбит. Герой летчик. Кинолар булды әле күптән түгел аның турында. Менә аның турында тышында, менә ишендә Сорока Садыковага язган Шафика Кудусованың Мәскәүгә киткәч хатлары тупланган. Кадерле Сорока, кадерле Саруш, кадерле халык сезне ярата һәм алар бик матур дус булып, Әлфия апа сөйләде миңа, алар бергә общежитие кебек җирдә бергә күрше булып яшәгәннәр. Шафика Кудусованың язмышын беләсез, ул 10 ел опера сәнгатендә иң матур чәчәк аткан чагында аны Кырымнан килгән өчен, әтисе мулла булган өчен әйбәт эшеннән чыгаралар, һәм ул Казаннан куыла, Мәскәүгә барып эшкә урнаша. Аңлашыламы? Менә